Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Эшмәкәрләр һәм хакимият арасында килеп чыккан аңлашылмаучанлыклардан прокуратура тикшерә. Бизнесменнар нәрсәгә зарлана? Гүзәл Шихапова ачыклады. 40 ел буй өйдә торалар. Шушы скамейкаларда утырып, рәхәтләнеп кояштан качып утыралар, яңгырлардан. Күп еллык кайыннар кемгә комачалаган? Хәбәрчебез белде. Бер үзегез генә бузга чыкмагыз. Бер-ике кеше хотя бы үзегез белән булсын. Гомереңне куркыныч астына куймау өчен нәрсә эшләргә? Балыкчылар яраткан шөгыльләреннән баш тартырга җыенмый. Кара булсын, нинди хикмәтле сигезле булган бит. Юксында тамында карасаң әйме. Күңелдән бүләк 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңаеннан күңел дулкыннарында өр-яңа бәйге. Хакимият вәкилләренең үз эшләренә җавапсыз каравы аркасында эшмәкәрләр күпләп акча югалты. Бу хакта алар прокуратурага да белдерде. Бүген прокуратура бинасында республика президенты каршында эшмәкәрләр хукукын яклау буенча вәкаләтле вәкил Тимур Нугманов һәм Татарстан прокуроры урынбасары Марат Долгов эшмәкәрләр белән очрашты. Эшкуарларны нәрсә борчый? Хәбәрчебез ачыклады. Эшмәкәрләрнең күбесе суд приставларының әкрен эшләвенә зарланды. 15-20 сум бурыч аркасында барлык счетларга арест салынды. Күпме эш вакытында башкарылмады ди эшмәкәр. Бу аңлашылада бер пристав карамагына ел сайын 6000 эш туры килә. Шуңа күрә бүген бу сорауны кичектереп тордылар. Әмма административ техник инспекция идарәсе белгечләре киресенчә өлгерләр. Алар бер объектка берничә тапкырда килергә мөмкин. Предпринимателю приходит проверка, пишут замечания. Эшмәкәргә тикшерү белән киләләр, кисәтү ясыйлар да штраф язып китәләр. Белгечләр берничә тапкыр килә. Бер мисал китерәм, эшмәкәр бина тирәсендәге үләнне чапты. Вакытында эшләмәгән өчен штрафын түләде. Берничә көн үткәч тагын инспекторлар килеп чипсаватының дөрес урында булмаган өчен штраф салып китте. Тимур Нугманов инспекция башлыгы Айрат Насыйбуллинга беренче тапкыр эшмәкәрләргә кисәтү генә ясарга, билгеле вакыт арасында ситуация уңайга үзгәрмәсә, штраф салырга киңәш итте. Әмма Айрат Насыйбуллин безнең инспекция штраф салмый, кагыйдә бозу очракларын теркәп кенә бара дип белдерде. Ел дәвамында административ техник инспекциягә 68 меңләп гариза язалар. Бер үк объектка берничә тапкыр килүнең дә аңлатмасы бар. Снег выпал, сегодня пишут только про снег. Бүген кар яуды. Кар өстеннән барганда мин газон өчен штраф сала алмыйм. Шуңа күрә газон буенча килгән гаризаларны һава торышына карап, тагын бер тапкыр тикшерергә туры килә. Закон буенча без оешмаларны тикшерә алмыйбыз. Безнең моңа хакыбыз юк. Без бары тик кагыйдә бозу очракларын гына теркибез. Штрафларны кем язса да барыбер эшмәкәрләргә түләргә. Шуңа күрә залда контораны ябырга кирәк дигән тәкъдимнәр дә яңгырады. Хәзер административ инспекцияны прокуратура тикшерәчәк. Кайбер эшмәкәрләр электрон сәүдә итүдә шәһәр предприятиеларын конкурссыз гына уздыруны сорый. Оешмалар подрядчыларны эзләгәндә еш кына чит шәһәр эшмәкәрләре җиңә дип зарланалар. Я бы попросил Нугманова ей дать возможность. Бу заказлар безнең шәһәрдә калсын иде. Еш кына аукционда Ульяновск, Башкортстан, Самар җитештерүчеләре җиңә. Мәктәп директоры эш беткәч сораулар туса, аларны читтән эзләп ирергә тиеш була. Без якында гына. Әмма эшмәкәрнең сүзләре Тимур Нугманов тарафыннан да, республика прокуроры урынбасары тарафыннан да яклау тапмады. Конкуренция должна быть здоровая, если даже Ульяновск... Көндәшлек гадел булырга тиеш. Әгәр Ульяновск җитештерүчеләре түбән бәядән сыйфатлы җиһаз җитештерә икән, аларга юлны ябырга ярамый. Бу Россия Федерациясе законы нигезендә шулай. Сез үзегез дә Башкортстанга да, Ульяновскига да, Самарага да җиһаз ташыйсыз. Нигә аларга безнең базарга үтәргә ярамый? Есть у нас определенные механизмы, они у нас в республике все. Кайчакта законлы рәвештә үз җитештерүчеләренә өстенлек биреп була, әмма аңлы рәвештә икенче җитештерүчегә юлны ябырга ярамый. Мондый очраклар закон буенча тикшереләчәк. Прокуратура эшмәкәрләрнең башка зарларын да тыңлады. Мисал өчен шәһәр төзелеше өлкәсендә киң таралган закон бозу очраклары рөхсәт кәгазьләрен вакытында бирмәү һәм бу документны бирүдән нигезсез баш тарту дип белгечләр. Шуңа күрә хәзер эшмәкәрләрдән алынган гаризалар башкарма комитетының гомуми канцеляриясында теркәлеп бара. Шәһәрдә бизнес өлкәсендә булган закон бозулар булмасын өчен махсус төркем эшли. Эшмәкәрләр аноним рәвештә 780680 телефоны буенча шикаятьләрен калдырала. Алынган мәгълүмат нигезендә прокуратура тикшерү оештырачак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар.
Еш эшмәкәр 2016 конкурсының шәһәр этабына гаризалар кабул итү дәвам итә. Әлеге проект кысаларында шәһәрдәшләргә үз бизнесларын үстерү өчен ярдәм кулы сузалар. Бәйгедә 21 яшьтән 35 яшькәчә эшмәкәрләр катнаша ала. Бүген эшләп килүче проектлар җәмгыять өчен кирәкле, керем китерә торган булырга тиеш. Номинациялар төрле, алар арасында ел ачышы, инновацион бизнес, уңышлы старт. Гаризалар 21 мартка кадәр кабул ителә, җиңүчегә 1 миллион сумга кадәр аз процентлы кредит алу мөмкинлеге бирелә. Алдынгы урын алучылар бәйгенең республика этабында Татарстанның яшь эшмәкәре исемен алу өчен көрәшәчәк. 59-21 йортында хуҗалар алышынды. Бүген биредә башкарма комитет белгечләре, коммуналчылар, ресурслар белән тәэмин итүче оешма хезмәткәрләре катнашында җыелыш үтте. Исегезгә төшерәм, 59-21 йорты Авангард идарә итү компаниясе карамагында иде. Аның эшләү өчен лицензиясе юк. Шул сәбәпле башкарма комитет тарафыннан ачык конкурс игълан ителде. Нәтиҗәдә анда Үзәк муниципаль идарә итү компаниясе җиңде. 1 марттан йорт белән нәкъ менә әлеге оешма идарә итәчәк. Шәһәрдәшләрнең 50%-тан артыгы килүчләр төзегән инде. Конкурс үтте исполнительный комитет буенча. Ул инде безнең октябрьдә үткәне. Шуннан соң без бирдек вакыт халыкка үзенә уйларга, бәлки алар киресен үлчәләр, бәлки бүтән управляющий компания сайларга мөмкинлекләре булган яларның. Шуңа күрә инде алар ягыннан бернинди ответ булмагач, соответственно законодательство буенча конкурс решения буенча без буенча 1 марттан бирле приступаем к своим обязательствам. Авангард идарә итү компаниясе шәһәрдә 12 йортка хезмәт күрсәтте. 59-21 йортыннан кала 13-16 йортыда автозавод муниципаль идарә итү компаниясе карамагына төште. Башкарма комитет белгечләре әйтүенчә, Авангард бүгенге көнгәчә техник документларны тапшырмаган. По дому 13-16 13-16 йортында яшәүчеләр белән шулай ук килешүләр төзелде. 1 февральдән алар яңа компания карамагында. Башка йортларда да бу эш алып барыла. Анда яшәүчеләрнең 50%-тан артык килешүләр төзгән чиракта йорт яңа компания җаваплылыгына күчәчәк. Шәһәрдәшләрнең фикерләре аерылды. Сәбәбе Зәб бистәсенең 17-06 йорты янында үсеп утырган 2 каен агачы. Аларны кисүләре хакында безгә шәһәрдәшебез Сания Корбанова хәбәр итте. Ул моның белән килешми, тик йортта яшәүчеләрнең күбесен әлеге хәл куандырган гына. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Вот эти деревья, они не только, значит, красота и комфорт и уют создают, но, конечно же, еще и защиту. 17-06 йортында Сания Корбанова инде 9 ел яши. Бу вакыт эчендә һәр вакыт каеннарга карап сыкланган. Кичә шифаханәдән кайтуына аларны кисеп атканнар. Бернинди собрание булмады, бездән беркем разрешение сорамады. Яңа закон буенча хәзер шундый эшләрне халыктан сорарга кирәк. 2 ел элек балта белән чыгып теге якта әле тагын 10 агачны кисеп ташладылар. Сания Корбанова агачларны кисүләре турында экология министрлыгына мөрәҗәгать иткән. Шулай ук прокуратурага һәм мэриягә дә мөрәҗәгать итмәкче. Тик йорт буенча җаваплы сүзләренә караганда, агачларны нәкъ менә биредә яшәүчеләр соравы буенча кискәннәр. Алар йортның нигезе өчен куркыныч тудырган. Шулай ук ботакларның тәрәзәләрне вату очраклары да булган. Мы писали письмо. Без ЖК яздык, алардан берничә тапкыр агачларны кисүне сорап мөрәҗәгать иткән идек инде. Мэриядән рөхсәт кәгазе дә бар. Каеннар бик биек булып үсте. Алар җилле көннәрдә тәрәзәләргә дә бәрә иде. Идарә итү компаниясендә әйтүләренчә, агачларны закон нигезендә кискәннәр. Алардан йортка кадәр ара 5 метрдан азрак булса кисү рөхсәт ителә. Йортта яшәүчеләрнең 40% ризалык биреп имзаларын куйган. Бу җитә ди коммуналчылар. Они обратились в письме с заявлением к нам. Алар безгә хат белән 2 агачны кисүне сорап мөрәҗәгать итте. Каеннар белән йорт арасы 5 метрдан кимрәк. Без бит аларны экология министрлыгы рөхсәтеннән башка кисә алмыйбыз. Андый документ бар иде. Агачларны законсыз кисүчеләргә законда кырыс. Моның өчен 3000 сумнан алып 1 миллионга кадәр штраф каралган. Табигатькә аеруча зур зыян салучылар исә 3 елдан алып 6 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителә. Хәсәнханова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бер үзегез генә бузга чыкмагыз. 1-2 кеше хотя бы үзегез белән булсын. Гомереңне куркыныч астына куймау өчен нәрсә эшләргә? Балыкчылар яраткан шөгыльләреннән баш тартырга җыенмый. Кара бусын нинди хикмәтле сигезде булган бит. Юксында танында карасаң әйме. Күңелдән бүләк 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңаеннан күңел дулкыннарында өр-яңа бәйге. Фирма Ролли Солли проводит выставку-продажу плащей, ветровок, курток. Новая коллекция 2016 с 4 по 7 марта в ДК КамАЗ.
Матур, нәфис, затлы, сезнең өчен ул кадерләрдән кадерле. Эссен гипермаркетында 8 март уңайыннан яраткан хатын-кызларыбыз өчен күп төрле бүләкләр. Черный жемчуг косметик чарасы һәм Рексона дезодорантыннан бүләк җыелмасы нибары 155 сум. Только в марте всем женщинам скидка 8% на квартиры в жилом квартале «Берег». Телефон 51 55 71. Я с детства танцую. В последнее время колени распухали и не давали двигаться. Подруга дала крем Долгит в желтой упаковке. Снова танцую, как в молодости. Долгит – немецкое качество по доступной цене. ОАО «Горзеленхоз». Реализация свежесрезанных тюльпанов и гиацинтов в горшках. Телефон 44 37 06. Siz яңалыклар чыгарылышын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Шакына суга батмый калдылар һәм өстәвенә штраф та салдылар. Балыкчыларның юлы шулай тамамланды. Узган шимбәдә Кама бузына Renault Duster автомобиле төшеп китә. Сүнешкә каршы тирән урын булмый. Балыкчылар судан үзләре чыга. Машина хуҗасына боз өстендә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәгән өчен беркетмә төзеделәр. Әйтергә кирәк, бу соңгы атнада суда булган 4нче күңелсез очрак. Моңа кадәр боз астына 2 снегоход һәм 1 автомобиль төшеп киткән иде. Бәхеткә барысы да исән саулар. Бу чорда коткаручыларның тыгыз эш Алар балыкчыларга куркынычсызлык кагыйдәләре турында аңлата. Әңгәмәләрнең нәтиҗәсе бармы? Хәбәрчебез белде. Бүгенге көндә без калынлыгы 30 сантиметрга җитә, кайбер урыннар йомшарып, яргаланып киткән. Әмма бу балыкчыларны куркытмый. Боз үстендә алар иртәнгә кадәр утыра. Балык тоту һәм бозлы суга бату тәҗрибәсе белән мактанышалар. Здесь вот проводился вот лесоцехи. К берегу подходил ближе. А под берегом оказалось льда нету. И нырнул. А вот самые главные меры безопасности, какие должны быть на воде? Ну я фиг его знаю, какие. Бер үзегез генә бузга чыкмагыз. Бер-ике кеше хотя бы үзегез белән булсын. Если буз астына китсәгез дә, чтобы булышырга кеше булсын. Беренче булып үзегез белән алып барган буз тишә торган әйберләрне, ящикны беренче ташлагыз. Аннан соң үзегез әкренләп кайдан килгәнсез шул якка таба чыгарга тырышыгыз. Кече сутналар буенча дәүләт инспекциясе белгечләренә яз рейдлар белән чыга торган тыгыз эш айы, гомереңне куркыныч астына куймау һәм штрафлардан саклап калу буенча коткаручылар белешмәлек тә бирә. Балыкчыларга аңлату эшләре дә алып бара. Калынлыгы 7 сантиметрдан ким булган боз өстенә чыгу тыела. Кагыйдәне бузган очракта 1000 ярымнан алып 2000 сумга кадәр штраф каралган. Куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүдә зарур. Үзең белән һәр вакыт бау һәм коткару жилеты йөртергә кирәк. Балык тоту өчен ышанычлы урыннарны белергә. Иң мөһиме булырга һәм бозга ялгызың гына чыкмаска, яныңда ярдәм кулы суза алырлык дустың булсын. Что вы хотите пожелать тюнинским рыбакам? Ни хвоста, ни чешуи. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. Чаллыда Аксакалар берлеге совет старейшин оешты. Бу хакта шәһәр мэрының карары бар. Берлеккә Чаллы үсешенә үзләреннән зур өлеш керткән 60 яшьтән өлкәнрәк шәһәрдәшләр керә. Барлыгы 15 кеше, алар 3 елга сайлап куелды. Совет аксакалларының эш тәҗрибәсен социаль-икътисади мәсьәләләрне чишүдә файдалану максатын күздә тота. Узган шимбәдә Сәүдә сәнәгать палатасында Аксакалар берлегенең утырышы булды. Биредә алар үзләре өчен эш планнары, бурыч һәм максатлар билгеләде. Шәһәр советының каршы чыга торган органда түгел, алар өчен эшләргә тиештә түгел. Без үзебез менә шәһәрдә глобаль проблемалар бар. Бик зур төзелешләр башланыр алдыннан, бик зур компаниялар алдыннан, монда утырган иптәшләрнең эш тәҗрибәләре бик күп булганлыктан, айына бер шәһәрдәшләребезне кабул итү, прием населения дигән әйбер булырга тиеш. Утырышта Аксакалар Чаллы урамнарына танылган сәясәт эшлеклесе КАМАЗ һәм шәһәр төзелеше башында торган Фикърәт Табиев әлеге иң катлаулы чорларда мэр булган Ринат Гыйләшев исемнәрен бирү мәсьәләсен күтәреп чыкты. Шулай ук Аксакалар беренче төзүчеләр истәлеген мәңгеләштерү буенча да эшләргә җыена. Бүген республика башлыгына 59 яшь тулды. Ел сайын Рөстәм Миңнехановка багышлап бу көнне интернетта котлау сүзләре белән роликлар барлыкка килә. Бу елда да президент эшлекле визит белән Япониядә булган арада республиканың чибәр кызлары Мерлин Монрога шатып Happy Birthday җырын башкарган. Бу туган көн котлавын интернетта 10 меңнән артык кеше караган. Бу котлауларга безнең шәһәрдәшләр дә кушылды. Чын күңелдән безнең президентыбызны туган көне белән котлыйбыз. Чын күңелдән аңа ак бәхетләр, эшендә уңышлар, сәламәтлек, уңышлар телибез. Хочу пожелать ему успехов, чтобы он также объединял народ,
чтобы у него как бы получались планы, которые он строит. Исәнемен эшләгез, озак эшләгез, яхшы булыгыз, халыкка мехрибанлы булыгыз. С днем рождения, наш президент. Туган көн белән сезне. Арган залыда бүгін туған күнін белгіләп үтә. Бина ачылыга 11 ел тулды. Бу минутларда анда тантана уңайыннан зур концерт бара. Шәһәрдәшләр Павел Любимцев сөйләвендә Андерсон әкиятен тыңлый. Шулай ук Игорь Лерман җитәкчелегендә камера оркестры уйный. Сүз уңайыннан 10 елдан артык вакыт дәвамында Арган залында 100дән артык концерт оештырылды. Аларны 60 меңнән артык тамашачы карады. 1 март язның 1 көне генә түгел, бу көнне дөнья күләм песиләр көне билгеләп үтелә икән. Әлеге дата 2004 елдан гамәлгә керде. Башлыча аның караучысыз калган хайваннарга битараф булмаганнар билгеләп үтә. Чалу волонтерлары да мыек байларны котларга теләк белдерде. Алар бу көн уңайыннан дүрт аяклылар акциясын оештырды. Бродяга дип аталган приютка барып, биредә яшәүче сукбай хайваннарга 70 килограмм ризык һәм башка кирәк яраклар алып килде. Дүрт аяклыларга азык һәм дарулар һәрвакытта да җитми. Приют хуҗасы белдерүенчә, ел сайын йортсыз хайваннар артканнан арта бара. Читтән ярдәм булмаса бик авыр. Чаще всего нам надо именно питание. Безгә күпчелек азык-төлек, стерилизация өчен вакцина белән ярдәм кирәк. Хайваннарны урнаштырабыз. Барлык псиләргә дә хуҗалар табасы килә. Хатын-кызлар бәйрәме алдыннан гүзәл затларга нинди бүләк алырга икән дип иратлар баш вата. Табигатьтә ял итүгә ни җитә, ә комплекслы дәвалау процедуралары белән булса тагы да яхшырак. Бәйрәм ялларын файдалы итеп кайда һәм ничек үткәрергә тулырак алдагы сюжетыбызда. Норатлы урманда отта һәм чонада йөрү, мунчада кайын себеркесе белән чабыну, оннан соң бәкедә куену. Мондый үзенчәлекле табигый шартларны Ува санаториясы тәкъдим итә. Мы находимся в Удмуртии, от вас 250 километров. У нас свои сероводородные рассолы для ванн, питьевая минеральная вода и лечебные торфяные грязи. Дәвалау процедуралары мәдәни күңел ачу чаралары белән үрелеп бара. Сезне көн сайын кичке концерт программасы көтә. Урамда ял итүләр, сәламәтлек сукмагында пешкән бәрәңге, гармон көйләре һәм тагын бик күп төрле күңелле чаралар. Ува санаториясы клиентлары өчен бүләк әзерләде. Барлык ял көннәрендә дә 2 урынлы номерда яшәүгә 50% ташлама бирелә. Акция турында тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон буенча белә аласыз. Хатын-кызлар бәйрәме уңайыннан күңел радиосы да бүләк әзерли. Радио бәйге игълан итте. Күңелләр үзенчәлекле 8 санын эзли. Фотосурәтләрне рәсми сайтка беркетергә һәм лайк җыярга кирәк. Җиңүчегә бүләк. Кара булсын, нинди хикмәтле 8-ле булган бит. Юк, шындап та монда карасаң, гомумән бер полк егетләр тезелешеп, ничек апреттиреп 8 ясаганнар. 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңаеннан күңел дулкыннарында өр-яңа бәйге. Фантазияңны эшкә җигеп, иң оригиналь 8-ле санын үзегез ясап фотога төшерегез һәм күңел радиосының рәсми сайтына юллагыз. Хикмәтле 8-лене күңелдән бүләк көтә. Кемдер 8-ле сана формасында тәмле ризык пешерә, кемдер 8-лене калайдан чүкеп ясый. Шулай ук әле 8 сананы агачтан кисәргә дә мөмкин. Шулай ук сәйләннән тизәргә дә була. Менә син аны ничек ясыйсың, ничек күз аллыйсың. Әлбәттә инде монда фантазияны эшкә җигәргә кирәк. Үзенчәлекле 8-ле белән син үзең дә фотода булырга тиеш. Бер-ике җөмлә белән фото астында язырга кирәк. Сайтта үз фотогыз астына лайкларда җыягыз. Бәйге шартлары турында тулырак күңел радиосы сайтыннан белә аласыз. Җиңүчене 8 март көнне билгеләячәкләр. Бүләккә Айдар Галимов концертына 2 кешелек чакыру билеты. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар безнең яңалыклар белән сез tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Язның 1 көне белән котлап мин, Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз.